Ишектәге яман шиш белән ничек көрәшергә һәм аның беренче билгеләре нинди? Бу сорауга җавап эзләр өчен Идел буе округы табиблары бүген Казанга җыелды. Колоректаль яман шиш былтыр республикада 2нче урынга чыга. Авыруга китергән сәбәпләр һәм аны дәвалау юллары хакында Рәмзилә Гафиятуллина. Как самочувствие? Все нормально. Температуры нет? Габделбер абыйга 10 көнлек операция ясаганнар. Йөзен күрсәтмәүне, фамилиясын атамауны сорады. Танышларына белгертәсе килми. Хәзер тернәкләнеп килә. Иртәгә өенә чыгарырга тиешләр. Уйламаган җирдән килеп чык, диспансеризациягә барамсам белмидер инде. Авыру үзен сиздертмәү белән куркынычта. Күпләр табибка соң мөрәҗәгать итә. Тышка чыкканда зирәк авырт калды инде шул. Билгеләре шул булды. Қан килә башлады. Авыруның билгеләрен көтеп утырырга түгел, даими рәвештә табибка күренергә кирәк дип белгечләр. Скрытая кровь в кале дигән. Скрытая. Ул күренми, ул миллиграммлар. Диспансеризация кертелгән ул тест. Мондый тест 45-тан соң һәркем өчен мәҗбүри, әмма күпләр диспансерлаштыруга бармага шакары, югыйсә чир алдан ук ачыкланса, кешенең гомерен сакларга була. Чарада катнашучылар өчен бүген туры эфирда операция ясадылар. Осталык дәресен Мәскәү табиблары үткәрә. У пациентки была выраженная анемия. Авыру узак вакыт анемиядан интеккән, күрсәткечләр 44-кә кадәр төшә. Бер ел дигәндә аның яман шиш белән авырын ачыклыйлар. Операция бик вакытлы ясалды һәм уңышлы үтте. Операция өчен зур кисемнәр ясау мәҗбүри түгел, аны хәзер кечкенә генә уем ашада үткәрәләр. Мондый исул ярдәмендә тернәкләнү өчен кирәкле вакыт шактый кыскара һәм инде бер атнадан авыруны өенә кайтарып җибәрергә мөмкин. Авыруның гомерен озайту өчен дәвалауны вакытында башлау кирәклегенә Владимир Путин да даими басым ясый. Бу юнәлешкә быел ил бюджетыннан бермә-бер күбрәк акча бүленә. Что касается денег, могу сказать, что особенно по онкологии там значительное увеличение. Мы в 2 раза увеличили финансирование закупок препаратов по онкологии. Ну вот, скажем, для химиотерапии 80 миллиардов было, сейчас 150. Колоректаль яман шиш диагнозы Татарстанда киң таралган 2нче урында. Рөстәм Миңнеханов онкологиягә игътибарның җитди артуын искәртә. Вопросы онкологии очень серьезные, и крупные вот эти центры оснастить самым современным, но опять-таки самое главное профилактики и выявлять все эти проблемы в начальной стадии. Сакланганны Ходай саклар диләр. Авыруны булдырмас өчен табиблар дөрес тукланырга һәм күбрәк хәрәкәтләнергә куша. Рәмзилә Гафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр.